MTV. Сәлем достар! Эфирда мен Операция Үй киносын қорырға яратушы Юрий Никулинның фанаты Рамиль Шарапов тапшыруны шулай башладым. Чөнки бүген кино, сериаллар, түрлі актерлар турында сөйләшәбез. Сөйлисем көп, клипларда муеннан, шуңа күрә башлыйбыз. Гадәттәгечә, бір клип белән сау булашабыз. Соңгы тапкыр карабызык. Şeşekte aktım var, minimi küngülde vuran, küngülüm sine köte, yüreğim sine ilete. Ok şeşekte aktım var, minimi küngülde vuran, küngülüm sine köte, yüreğim sine ilete. Akşamın şeşkesi, yaşlığım irdesi, sin benim yaşlık yazım, unutmam seni nazım. Unutmam seni nazım. Премьера! Нәрсә миңа карыйсыз? Топ клип хит парадының яңа клибын карыйбыз. Я, бүгін кім? О, қызлар шәп, қызлар шебер. Үбішу, күрішу, ұшырашулар туйдырды инде. Нәрсә тәкъдим итәсең? Мәхәббәт. Әйдәгез бу юлы эш мәхәббәткә барып җиткәнче рәхәтле уйныйбыз. Күзләрең күк кебек, бигрәк матур бүген, бергә мәңге булып яшәрбез. Шулай дигән сүзем истәмикән инде, хәзер бүтәнгә синең гашык булдым. Кочаклама, яратмыйча, яратмыйча, кочаклама. Сизәм күрәм, аңлыйм беләм, йөрәгеңне яргалама. Кочаклама, яратмыйча, яратмыйча, кочаклама. Сизәм күрәм, аңлыйм беләм, йөрәгеңне яргалама. Ташлап киттең нигә, син мине калдырып, чит җирләрдән бәхет эзләдең. Йөрәк сыкрап яна, сине күрсәм әгәр, нигә язмыш шулай буталды. Кочаклама, яратмыйча, яратмыйча, кочаклама. Сизәм күрәм, аңлыйм беләм, йөрәгеңне яргалама. Көзге яңгырларда җилләр белән килдең, гафу ит дип балларыма бастың. Сине генә иркәм, гафу итә алмам, бәлки бүтән минем сөйгән ярым. Кочаклама, яратмыйча, яратмыйча. Бу юлы озаграк булдың ахыры. Мин оттырдым. Мин аңа гашык булдым. Бүтән уйнамый. Яргалама, кочаклама, яратмыйча, яратмыйча, кочаклама. Kızlar buldu. Bugün irtəgə məhəbbət anlatacaq. Ничек шулай булдыралдың? Var bulmadı.
Брэд Питт. Римма Никитинның яраткан актеры ул. Җырчы ул катнашкан бар киноны белә. Актерның биографиясын яттан сөйли ала икән. Биографиясын ник ятлагандыр аңсын белмим. Но менә кил син яныма клибына сюжетның каян барлыкка килүен шамаладым. Сез дә шамаласын өчен клипны карарга кирәк. Yıldızlı kişlerde Kümelgen küngüller hislerge Bir bulup kavuşkan süyüller Mehabbet gülüler Aşkına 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 Gili gili yanlarıma Tolpuna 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 Iş yanlarıma Siyer bulsan gına Şanlama girsin yanıma Aşkına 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 Gili gili yanlarıma Tolpuna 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 Iş yanlarıma Siyer bulsan gına Şanlama girsin yanıma Anlattım dünyanın mizgilge Olup git mehabbet iline Hiç günde yok bari bizgine Sen hem beni gene Aşkına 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 Gili gili yanlarıma Tolpuna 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 Iş yanlarıma Siyer bulsan gına Şanlama girsin yanıma Aşkına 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 Gili gili yanlarıma Tolpuna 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 Iş yanlarıma Siyer bulsan gına Şanlama girsin yanıma Şun bulsa köngüldeki hisler Bir koyşan sünmez o süyüller Nazlara irkele bu güzler Mehabbet gülüler Aşkına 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 Gili gili yanlarıma Tolpuna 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 Iş yanlarıma Siyer bulsan gına Şanlama girsin yanıma Aşkına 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 Gili gili yanlarıma Tolpuna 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 Iş yanlarıma Siyer bulsan gına Şanlama girsin yanıma Ризат һәм Зинир Рамазановлар бу көннәрдә популяр мажор сериалын карый икән. Бар эшне ташлап, диванга җәелеп ятып карыйбыз диялар. Хәтта кызлары да бу сериалны ярата икән. Гастрольләр вакытында телефоннан карыйбыз. Бер сериясендә калдырмыйбыз диялар. Так, Ризат һәм Зинира, әйдәгез аерылып торыйк. Сериалны артта калдырыйк, чөнки хәзер экраннарда хыянат җыры һәм клибын карыйбыз.
Яшьле күзләр тиеп, üzülеме өмет, сабырлыкны каян табарга. Яшен уты кебек, күңелләрне телеп, хыянәтең керде арага. Ничекләр итеп, буласың улайтып, түзигәле дисең, бергәләп. Әйтүгенә җиңел, онытырлык түгел, хыянәтең бит ул хыянәт. Күз алларым тыман, өйләр суык сыман, яшәүемнең тәме калмады. Гафулар итимме, аңлыйсылар килә, кыен ләкин сине аңлау. Ничекләр итеп, буласың улайтып, түзигәле дисең, бергәләп. Әйтүгенә җиңел, онытырлык түгел, хыянәтең бит ул хыянәт. Ничекләр итеп, буласың улайтып, түзигәле дисең, бергәләп. Әйтүгенә җиңел, онытырлык түгел, хыянәтең бит ул хыянәт. Яратмыймын димен, әлдә синдә күңел, ни җитмәде безгә җанашым. Булыр диеп бәхет, буламасың әйтеп, ничекләр итеп ышанмыйм. Ничекләр итеп, буласың улайтып, түзигәле дисең, бергәләп. Әйтүгенә җиңел, онытырлык түгел, хыянәтең бит ул хыянәт. Әйтүгенә җиңел, онытырлык түгел, хыянәтең бит ул хыянәт. Хыянәтең бит ул Хыянәт. Руслан Амурус бүген кино премьерасы булса, бүген үк кинотеатрга бара. Руслан кинотеатрларга йөрергә ярата икән. Әле янәшәсендә яхшы әңгәмәдәш тә булса, менә дигән кич әзер дигән сүз. Ә безгә мотор кич өчен Русланның ике йөрәк җырын тыңлау да җитә. Карыйбыз бергәләп. Син агымсың, мин утсыман, дулкыннарыңда йотлыгам. Яр су ташкан аңа түзми, яндырам да үзем янам. Син тыныч су, мин утсыман,
Болмай сөйле, болмай тұтып Тозған ойларымны қуып Екінші жаққа оттай шабамын қуып Дарылабызда кім қойда Хислерден қошалмық олайда Көптен керек оларға Яшай алмайық бұл мәхәббәттен башқа Бұл шашқын хиссию болмаса Айтшы не біздің арабызда Икі жүрек бір ялқында яна Икі бізге бір мәхәббәт һәм бір яра Икі жүрек бірге яна Икі жүрекке бір яра Оттан алып суға сала Икі бізге бір мәхәббәт һәм бір яра Bu şaşkın hissiyyu bulmasa Ekşini bizning aramızda İki yürek bir yolkunda yana İki bizge bir mühabbet hem bir yara İki yürek birge yana İki yürekке bir yara Ottan alıp suğa sala İki bizge bir məxəbət hem bir yara İki yürek birge yana İki yürekке bir yara Ottan alıp suğa sala İki bizge bir məxəbət hem bir yara Ленар Белый шулай ук кинолар ярата. Үз эшен белеп, яратып башкарган бар актерны да яратам. Берсен дә айырып әйтергә теләмим диде ул. Ленар, әйтсәң дә була инде. Безне Голливудта ук карамыйлардыр инде. Үпкәләмәс иделәр. Ярар, әйткән инде. Ә без үпкәләмибез һәм синең клипны карыйбыз. Yazındalı eremeге Akqışlar qaydır indi Tuğan yağım gülde oylap Sağınam şulay sine Sandığı aşlı Bıl kuşlu Bu benim tuğan ilim Hoşçal kanatlar bir üşe Sen benim tuğan cirim Sandığı aşlı Bıl kuşlu Bu benim tuğan ilim Hoşçal kanatlar bir üşe Sen benim tuğan cirim Şitlerde Köpme yürüsem de Tuğan yakka yok dingine Uzilen Öz tuğan yağın Sağınmay iken kimden Sandığı aşlı Bıl kuşlu Bu benim tuğan ilim Hoşçal kanatlar bir üşe Sen benim tuğan cirim Sandığı aşlı
тойлы, жырлы мұңлы, ей ғазиз туған яғы. Қоя қалды ялан аяқ, жүгіріп жүрген шағы. Сандуғашлы, бұлбұл құшлы, бұл менің туған елім. Ұшар қанатлар беруші, сен менің туған жерім. Сандуғашлы, бұлбұл құшлы, бұл менің туған елім. Ұшар қанатлар беруші, сен менің туған жерім. Ұшар қанатлар беруші, сен менің туған жерім. Сен менің туған елім. Әміне Рамил һәм Рәмилә Хайретдинов өчен иң шәп актриса, Татарстанның халык артисткасы Хәмдүнә апа. Сез дә моңа инансын өчен Хайретдиновларның клипларын күрсәтәм. Төп рольләрнең берсендә кем дип уйлыйсыз? Әлбәттә, Хәмдүнюша. Карыйбыз. Мен душқа. Yo'q, men birinchi. Рамил, бүгін нендей кінәлі? Бүгін 30-ы. Өтіге 31-і. Yanlarımda sen bulganda, mende irke kübelek. Tek sinegenne yerisen gel, burununu şigeler. Buğday bilgen besiyune, yermiymiş kabul geler. Sayratı gel, sayratı, bakıt kışın bir geler. Buğday bilgen besiyune, yermiymiş kabul geler. Sayratı gel, sayratı, bakıt kışın bir geler. Ça fait 8 ans que t'es marié. Aujourd'hui sont tes noces d'argent. Ta femme t'attend à la maison. Alors dépêche-toi, rentre. Kurezeşi. Uzganaqtay күңелләрең ерикте ышқала. Көрмәмешкә салынасың, якиләрне кочаклап. Buğday bilgen besiyune, yermiymiş kabul geler. Sayratı gel, sayratı, bakıt kışın bir geler. Buğday bilgen besiyune, yermiymiş kabul geler. Sayratı gel, sayratı, bakıt kışın bir geler. Николай Бey, pizza yaratasың mı? Yo'qla, babayım o'lib yarata. Nikahımızga 40 yıl. Rahmat oğlum. Рамил, бүгін нендей кінәлі? Бүгін нендей кінәлі? Жанlarıma can üresin, sağışlardan kiriteler. Minde seni yaşatırım, uyunumda irgeler. Hıday bir
Акбай! Акбай! Киләсе җырчыбыз Азалия Зиннәт. Аның үзенчәлекле хисле клибын карап китик. Ә җаныкаем җырын ошатсагыз, 13-20 номерына тавышлар юлларга онытмагыз. Карыйбыз. Азалия Зиннәт. Килеп кердең язмышыма, рәхмәт укыйм Ходаема. Сине мин гел ышатам кояшка, син баһадир батырчы, иртирмеш диңгезләрең, илле капитаным. Кагаласам минем килә, синең көчле иннәреңә. Синең янда сайрар булбулам, синең янда мин шатлыкка тулам. Ачулансам көнләшсәң дә, сине үбәсем килә, бару ялны беләсем килә. Моңны күңелдән түгеллә, бәхетем ул син генә, җаныкаем кирәк син генә. Син тылсымчы алтын балыгым, айнар кояш салкынаем. Эчәр суым иркен сулар һавам, синең шифам, дару йөрәк давам. Ачулансам көнләшсәң дә, сине үбәсем килә, бару ялны беләсем килә. Моңны күңелдән түгеллә, бәхетем ул син генә, җаныкаем кирәк син генә. Син генә минем йөрәгемдә, падишаһым, барсигым минем. Син генә минем йөрәгемдә, падишаһым, барсигым минем. Ачулансам көнләшсәң дә, сине үбәсем килә, бару ялны беләсем килә. Моңны күңелдән түгеллә, бәхетем ул син генә, җаныкаем кирәк син генә. Ачулансам көнләшсәң дә, сине үбәсем килә, бару ялны беләсем килә. Моңны күңелдән түгеллә, бәхетем ул син генә, җаныкаем кирәк син генә. Рифат Зарифовка кино ниде, сериал ниде? Бер-берсеннән нәрсә белән аерылганын мин генә әйттем. Аңлавыгызча, Рифат бу өлкә белән бөтенләй кызыксынмый, ләкин үзен кинода төшәргә чакырсалар, барыр идем ди ул. Рифат, ну безгә күбрәк кино түгел, теге мультфильм туры килер иде, Ну чакырмадылар, теге Шип и Дейлны шәп уйнаган булыр идек без,
Әйме, әлегә клибын карыйбыз. Алло, Нәрсә булды, ник алмыйсың? студияда мен жыр яздырам. Җимга төшерәбезме? Әйе, келем. Урамнарда ялгыш кына сине күрдем. Бер күрүдә йөрәгемә шундук кирдең. Хисләр тулган күңелемә сине бит кирәк. Тоя алмыйм син дип тибә хәзер йөрәк. Ялкынында мәхәббәтең яным дөрләп. Яраттырдың гашык иттең минен нишләп. Юлларымда йөрим сине йөрим күзләп. Бары син дип яширәк. Алло, Рифат, сәлем. Ну кая инде син? Әйбәт бит инде теге җыр. Давай яздырабыз, кил тизрәк. Келем дигәч, келем бит инде. Келем. Давай, все, пока. Ялкынында мәхәббәтең яным дөрләп. Яраттырдың гашык иттең минен нишләп. Юлларымда йөрим сине йөрим күзләп. Бары син дип яширәк. Очрашканда күзләремә карамыйсың. Әллә инде сөюемне аңламыйсың. Йөрим хәзер, йөрим җаным сине эзләп. Мәхәббәттән җаннарыма дәва кирәк. Ялкынында мәхәббәтең яным дөрләп. Яраттырдың гашык иттең минен нишләп. Юлларымда йөрим сине йөрим күзләп. Бары син дип яширәк. Тик бер генә күз сал миңа. Өметләр бир тартыла бит җаным сиңа. Сөюләрнең алып мен син күкләреңә. Шакыр мине йөрәгеңнең төрләренә. Ялкынында мәхәббәтең яным дөрләп. Яраттырдың гашык иттең минен нишләп. Юлларымда йөрим сине йөрим күзләп. Бары син дип яширәк. Ялкынында мәхәббәтең яным дөрләп. Яраттырдың гашык иттең минен нишләп. Юлларымда йөрим сине йөрим күзләп. Бары син дип яширәк. Бары син дип яширәк. Фирүзә Парижның Изаура сериалынан кала бер сериал да караганы юк. Хәтерли мин ул сериалны. Кемнәр бар иде анда? Хуан Карлос, Педро, Хуанита. Менә Хуанитаның сөйләгәнен ярата идем мин. Ой, Хуан Карлос, мин сине шундый яратам. Мин сине тагын да яратыр идем, әгәр дә син миңа Фирүзә Парижның клибын күрсәтсәң. Ой, Хуан Карлос. Ой. Артык рольгә кирип киттем ахырсы. Клибын карыйбыз.
Сериаллар карап утырга вакыт юк, нервы да җитмәс ул. Киноны кай вакыт буш вакыт чыкса, интернетта карыйм дип җавап бирде кем? Әсхәт Дебершатыр. Яраткан актеры юктыр инде. Әйтмәде. Ну, булай үзем мин Терминатор дип шамалыйм мин үзем. Терминатор, ну. Яра. Клибын карыйбыз. O canım, qaynab turur menim qonim. Hak sülerimni bir tinglashi. Hak sülerimni bir tinglashi. Sendey sığlu var ikenin min bilem. Balday tatlı şilbet ama tilinden. Külüp tıra gözlerin, sihirliler üzlerin. İşke bilin wow, kızıktıra Avul kızı şiberim, şiyedir irnim. Nik üzesin üzegim, canlıkta ninim. Ir bulur kişi, tiksin çıldırasın. Tüpsüz tiren gözünde, batıp gittim senin. Yine hazır yaralı, niye siyip aradın. Eytir sözüm kalmay, sen acıkta almay. Tıngı bir mi hiç, mehabet digen kış. Özülgenim kur, hallerime kır. Hey sığlı kız Haklıkı vardır sözümde. Düşlerime kiresin, kurnesin gözüme. Hey sığlı kız Haklıkı vardır sözümde. Düşlerime kiresin, kurnesin gözüme. Hey Siyesin ki sevüzün, sigenlerini siy canım sikimlikiye birilir. Nik koşup gittin bu kadar yıl sabırsız. Gerek miken bu niye vayımsız? İşin tulu sağış kiltir karışımda. Tirbetem kullarımda lezzetin tanganında. Ağır canıma baltıydın şatlanıp gel. Bilip dur yanaylıp kütüp dur yüreğim kilüğün. Başka kızlar ayım bulsa sen kenim. Yakın kil yanlarıma al su gelim. Sen bulursun benim irken bir kenim. Min bulam sagadet ürgen şaşın taralıp. Kışalına sarılıp mehabetke uğralıp. Siyip alan birisin, sikimlisin sürlüsün. Mehabetten gözümün bulam yakıtının min. Hey sığlı kız Haklıkı vardır sözümde. Düşlerime kiresin, kurnesin gözüme. Hey sığlı kız Haklıkı vardır sözümde. Düşlerime kiresin, kurnesin gözüme. Hey Hak sülerimni bir tinglashi. Hey sığlı kız Haklıkı vardır sözümde. Düşlerime kiresin, kurnesin gözüme. Hey Утра ужыры белән хит парадыбызны ямьләндерүче Лилия Хайруллина сериаллар карамый, ә менә кино карарга ярата. Ләкин өйдә түгел, кинотеатрга барып. Үлеп яраткан актеры мин түгел, Леонардо Ди Каприо. Аңа топ-клип аша кайнар сәламнәрен дә юллады әле ул. Ничек диде әле ул? Leonardo DiCaprio, I'm sorry, Лилия Хайруллиннан кайнар сәламнәр һәм клибын карагыз. Thank you very much. Клип карыйбыз кыскасы.
Алмаз Мирзаяновның күптән кинолар караганы юк. Ә кинотеатрга баргач ул йоклап кына кайта икән. Чын күңелдән яратып, сокланып, көтеп алып караган сериалы Авыл эте Акбай икән. Шундый ярата идем дип сөйләде ул. Ә яраткан актеры Әсхәт абый Хисмәт. Менә шулайрак, дуслар. Тормышны сынамыйбыз, тормыш безне гел сыный, кайгыларны гел саныйбыз, шатлыкларны санамый. Кайгыларда бер шуларда, шатлыкларда бер тормыш, юкка бер шалап тормышны. Күрми калмагыз ялгыш. Эй достым, ник борчыласың? Тормыш матур бит ул. Сиңа матур инде, бүтін нәрсәң бар бит. Уфалла дигән тавышка, кошылар каша камышка. Эй, түзә йөрәк түзә икән, эше тулы сагышка. Дигән тавышка, кошылар каша камышка. Эй, түзә йөрәк түзә икән, эше тулы сагышка. Кырылган шулай бу дөнья, таң ата да киш була. Бүген кайгыга чумасын, иртәгә шатлык тула. Сукмак аша кишкәндә дә, уңга да сулга карыйм. Төштә әллә ни күрсәм дә, ак бәхетләргә йөрим. Дигән тавышка, кошылар каша камышка. Эй, түзә йөрәк түзә икән, эше тулы сагышка. Уфалла дигән тавышка, кошылар каша камышка. Эй, түзә йөрәк түзә икән, эше тулы сагышка. Уфалла дигән тавышка, кошылар каша камышка. Эй, түзә йөрәк түзә икән, эше тулы сагышка. Уфалла дигән тавышка, кошылар каша камышка. Эй, түзә йөрәк түзә икән, эше тулы сагышка. Динара Рәхимова кинолар карый. Айрыша тарих белән бәйле документаль фильмнар миңа кызыклырак. Аларны уйланып табылмаганлыгы, чын вакыйгаларны сүрәтләүе ошый миңа дижерче. Ә менә сериаллар карарга Динарның вакыты юк. Озакка сузылалар ди. Рәхимованың клибы озак түгел, тиз генә карап үтик әле.
Yirakda olsak da yakında, sensiz duralmam bu dünyada. Senin yazmışның bölege, yaşawımның yaktı telege. Yirakda olsak da yakında, sensiz duralmam bu dünyada. Senin yazmışның bölege, yaşawımның yaktı telege. Yaşaw мәхәббәтсез авырлык, ялгыз тору бәхетсезлек. Шул газапта кеше югала, багышлагы сөю җырларын. Яратуымның да сүзләре сиңа язмыш белән языла. Еракта булсак та якында, синсез торалмам бу дөньяда. Син миңа язмышның бүләге, яшәвемнең якты теләге. Еракта булсак та якында, синсез торалмам бу дөньяда. Син миңа язмышның бүләге, яшәвемнең якты теләге. Син миңа язмышның бүләге, яшәвемнең якты теләге. Әміне Шахзат Разметов бірәрсі ертсе генә кинотеатрларга йөри икән. Бұлай үзе төбә бір қашан да кинотеатрларга барганы юк. Идән шықмый, рәхәтләнеп ашап, интернеттан да қарап була бит тижерше. Без дә аның клибын идән шықмыйша, рәхәтләнеп ашап, клибын карыйбыз. Йөрәгем белән талаштым, син миңа түгел диеп. Тик күзләрең зәңгәреннән күңелем төште эреп. Йөрәгем белән талаштым, син миңа түгел диеп. Тик күзләрең зәңгәреннән күңелем төште эреп. Күзләреңнең зәңгәре, нәкъ миңа дигәннәре. Карадым да гашык булдым, яратам дигәнгәдер. Күзләреңнең зәңгәре, нәкъ миңа дигәннәре. Карадым да гашык булдым, яратам дигәнгәдер. Зәңгәр күзләр, алтын чәчләр, елмаю йөзләреңдә. Синдә хәзер минем йөрәк, күзең зәңгәрләрендә. Зәңгәр күзләр, алтын чәчләр, елмаю йөзләреңдә. Синдә хәзер минем йөрәк, күзең зәңгәрләрендә. Күзләреңнең зәңгәре, нәкъ миңа дигәннәре. Карадым да гашык булдым, яратам дигәнгәдер. Күзләреңнең зәңгәре, нәкъ миңа дигәннәре. Карадым да гашык булдым, яратам дигәнгәдер.
Күзләреңнең зәңгәре Синтиң ярып бар канатым Ходаем җибәргәне Мәңге миңа карасыннар Күзләреңнең зәңгәре Күзләреңнең зәңгәре Нәкъ миңа дигәннәре Карадым да гашык булдым Яратам дигәнгәдер Күзләреңнең зәңгәре Нәкъ миңа дигәннәре Карадым да гашык булдым Яратам дигәнгәдер Вадим Захаровның яратканы Сергей Безруков. Яраткан актеры дию минде. Ул катнашкан бар киноларны карадым, айруша бригада ошый дип сөйләде җырчы. Вадим, миндә Сергей Безруковны яратам, беләсең килсә. Сине дә яратам, хөрмәт итәм. Шуңа күрә хөрмәт иткәнгә клибыңны да күрсәтәм. Карыйбыз. Уралган авыл кичке рәхәткә керәсе килми нинди күңелле өздереп уйный гармуннарыбыз гөрли урамнар бәйрәм шикелле булды бар иде андый вакытлар эх сагындырып калды шул ерак үтәсе килә тагын бергәләп урамнар буйлатып гармуннар уйнатып Үтәсе килә тагын бергәләп Урамнар буйлатып, гармуннар уйнатып Киң урамнарда тар иде безгә Тик ятуларны белмәдек бердә Узган чагында гармуннар белән Кызлар күзләрен алмады бездән Булды бар иде андый вакытлар Эх сагындырып калды шул ерак Үтәсе килә тагын бергәләп Урамнар буйлатып, гармуннар уйнатып Үтәсе килә тагын бергәләп Урамнар буйлатып, гармуннар уйнатып Төшләргә керә капка төпләре Кышынтын яуган кар бөртекләре Куркытмадылар хәтта салкыннар Кулдан төшмәде бер дә гармуннар Булды бар иде андый вакытлар Эх сагындыра калды шул ерак Үтәсе килә тагын бергәләп Урамнар буйлатып, гармуннар уйнатып Үтәсе килә тагын бергәләп Урамнар буйлатып, гармуннар уйнатып Үтәсе килә тагын бергәләп Урамнар буйлатып, гармуннар уйнатып Урамнар буйлатып, гармуннар уйнатып Так, Ди Каприоны әйттем, Хамдун апаны искә алдык, кинолар турында сөйләштек, ә хәзер дөрес, хәзер инде сау булашырга да вакыт җиткәндер.
Мин Рамил Шарапов сезне тагын бер атнадан көтеп калам. Саклагыз үзегезне. Күрешкәнгә кадәр. Сау булыгыз.